мире человечество добилось невероятных высот в развитии технологий. 2009 жылының октябрі Қазанда Россиядегі бірінші IT-парк ашыла. Ул тізіліп бір ел ұзғаш Татарстанда Россиянің программалары ойлап табушы ең ыста яшләрі ешергә тиешле Иннополис шәһәрі булдыру фикірі яңғырый, һәм 5 жылдан ул тізіледі. 2020 жылдан республикада цифрлы трансформация хезмәтләре һәм товарлары җитештерүчеләрне берләштерүче халыкара мәйдан Казан Digital Week оештырыла башлый. Казан Digital Week. 5 ел сайын яңа, кылашлы, зур проектлар. Алар арасында ел сайын халыкның тормышын, эшен яхшыртуга юнәлдерелгән цифрлы тәкъдимнәр. Фермада терлекләргә азыкны сәнәк белән салып, савылган сәтне шиләге белән күтәреп ташыган заман турында тиздән әкият итеп сөйләр вакыт җитә. Авыл хуҗалыгы кебек республика өчен әһәмиятле тармакны мөмкин булган кадәр цифрлаштыру. Мамадыш та бу эшкә 10 ел элек керешкәннәр. Безнең программа бик көчле. Компьютер артыннан гына карап, сыерның сәламәтлеген, весын анализ ясыйлабыз. Сыерның күпме сөт биргәнен, бүгенге көндә нинди хәлдә булганын көн саен карап барабыз. Бу хуҗалыктагы сөт савы заллары фермадан бигрәк ышкычны хәтерләтә. Үткәргеч, шыбык, төймәләр. Мәгълүматны вакытында алу өчен сыерларга датчик беркетелгән. Без бүгенге көндә 36 литр сөт савабыз бер савым сыерга. Безнең бу показательләргә технологиялар, цифровой технологиялар ярдәмендә ирештек. Ул технологиялар булмаса, күпкә кимерәк булар иде безнең продуктивность тагын, башка показательләрдә. Бу хуҗалыкта тагын менә шушындый теләсә кайсы терлек азыгының составын анализ итә торган җайланма бар. Аның ярдәмендә менә мисал өчен кукуруз силосының составын анализлап була, ягъни аның дымлылыгын, коры матдәсен, крахмалын тикшерергә. Аның ярдәмендә белгечләр мөгезле эре терлек рационын килә ала. Әлеге хуҗалыкта файдаланыла торган софтларның күбесе чит илнеке. Россиядә мондый сыйфаты булганнары юк әле диләр. Әмма санкцияләр шартларында үзебезнекенә күчә башлаганнар. Хәзер алар эшли торган программа Селекс дип атала. Әмма ул агросәнәгать комплексының нәтиҗәлелеген арттыру өчен түгел, ә хисап эшен җиңеләйтер өчен файдаланыла. Ә хуҗалыкка җитештерүне арттыра торганы кирәк. Андыйын бездә таба алмаганнар. Шундый хисап өчен районда гомумән агрополия дип аталган система кулланыла. Анысы Россиянеке. Элек диспетчер булар иде. Һәрбер колхоздан цифрларын сорап, ул заносетитель таблицаны җибәрде Казанга. Ә монда прямой безнең хәзер Казан белән связь урнаштырылган агрополия системасы кертелде. Һәрбер забивать иткән соң Казанга китеп бара. Һәм итәгесен уже сәгать җиде бөтен республика буенча сводка министрлыкларында булды. Шундый һәр өлкә өчен файдалы булган программаларны уйлап табу максатыннан IT өлкәдә белгечләр кирәк тә. Ә алар бармы? Җитәме? Чит илнекенә көндәш булырлык программалар ясый алалармы? Казан Digital Week форумында шул хакта сөйләштеләр. В прошлом году социально значимые услуги переведены в электронный формат 125 услуг. До конца текущего года будут переведены все остальные услуги. Кроме того, мы проводим работу по повышению о цифровизации ключевых отраслей. Необходимо использовать все имеющиеся ресурсы для обеспечения технологического суверенитета. Технология суверенитеты нәрсә өчен кирәк? Гомумән, нәрсә ул? Җавап: ул безнең тормышны гадиләштерә, җиңеләйтә торган юнәлеш. Безне әйләндереп алган бөтен нәрсә хәзер цифрлы, ягъни диджитал икәнне күрергә мөмкин. Табиб пациентка рецептны язып бирә, бу рецепт аның мобиль кушымтасына килеп эләгә. Менә цифрлы технологияның халык өчен яшәү сыйфатын яхшырта торган бер үрнәге. Тәүлек әйләнәсе хезмәт күрсәтә ала торган дарухәнә. Бу проект Казан белгечләренеке. Авыл район җирләрендә яшәүчеләр өчен аеруча да кирәкле, ди Динар Аитов. Эш сәгате бетеп ябылган дарухәнә урнына алмашка цифрлысы килә. Без бу аппаратны вендинговый аппарат дип атыйбыз инде. Ул дарулар сата. Һәм цифрга кагылышлы булуы аның электрон рецептлар кабул итү социаль әһәмияте бу аппаратның ул 24 сәгать эшли. Кайбер районнарда безнең фармацевтлар җитми. Шуңа күрә бу аппарат инде төндә дә эшли, иртә белән дә эшли. Телематика концерны акыллы транспорт системалары уйлап табу белән шөгыльләнә. Соңгы технологик проектларының берсе түләү системасы. Ягъни түләүле трассадан хәрәкәт иткәндә машина йөртүчегә туктап аерым түләргә кирәкмәячәк. Бу технологиялар кешегә бик
комфортный рак, тизрек барбжитерге булуша, безнен технологические решения лар Казан Мескеу Юланда куланылган. Шушынды IT-тәгдимнер Татарстаны цифрлы трансформация рейтингында Россия субъектлары арасында лидер итен. IT-инфраструктура республиканың зур шәһәрләрендә генә түгел, районнарда да төзелә. Татар хактерин конкурс үткәрелде, һәм шушында без күрдек күп кенә яшүсмерләр, яшьләр шушы цифрлаштыру IT-технологияларга карашларын, үзләренең теләкләрен белдерделәр. Мамадыш IT-паркы сентябрьдә генә ачылган. Бүген IT-илкә белән кызыксынучы дистәләгән укучысы бар. Политехника клиентында укучы егетләр үз проектларын булдырган инде. Цифрлы теплица проекты ясаганнар. У нас есть уже прототип в масштабе 1:4, в котором установлены уже форсунки, сервоприводы на дверях для поддержания микроклимата. Это все работает автоматизированно и автономно. Безнең проект Эшбар Work to Be деген проект исемне. Безнең сайтка кереп, укучылар, студентлар үзенә яраклы эш таба алалар. IT-паркларның максаты да шул. Киләчәктә төрле өлкәдәге проблемаларны хәл итү өчен цифрлы технологияләр файдалана белә торган буын тәрбияләү дип белгечләр. Хәзер хәтта комбайннарда да цифрлы технологиялар кулланган, анда гади комбайнер кирәк түгел, именно компьютерлар белән эшли ала торган цифрлы технологиялар белән куллана торган специалист кирәк. Цифрлы икътисад үсеше өчен югары белемле кадрлар кирәк. Соңгы бер елда безнең вузларда IT белгечлекләр саны 15%-ка арткан. Иң яхшы студентларга грант бирелә. Эш югары уку йортында алдынгы инженер мәктәпләре ачырга җыйналар. Булар барысы да илне белемле IT эшчеләр белән тәэмин итү өчен кирәк. Выставкада басучылар компаниялар иң беренче урынга куярга тиеш ничек сатылырга. Ничек сатып алырга, ничек шу өчен ул теге сатыла торган продукт анда не тәкъдим итәргә тиеш. Гомумән, һәр тармакта үзебезнең диджитал системалар булырга тиешлеге бүгенге шартларда көн үзәк мәсьәлә. Рания Абдрахманова, Алмаз Зыядинов, Олег Мыльников, Яңа Гасыр каналы.